Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бол кортларын кайгыртып, Азнакайда умартачылар семинары узды. Бұл умарталар біздің 426 хуҗалыкта урнашкан. Миссия һәм кыйммәтләрне тормышка ашыру ысуллары. Профсоюз хезмәткәрләренең чираттагы укулары үтте. В жизни бывают разные ситуации, болезнь, пожары, какие-то просто сложные ситуации. И все люди у нас всегда обращаются за помощью. Бердәм дәүләт имтиханы белән танышабыз. Әтиәниләр үзләренең көчләрен сынап карадылар. 8 ел инде илебездә әти-әниләр алда балаларын көтә торган имтиханны үзләре тапшырып карап, гамәлдә әлеге процедура белән таныша ала. Бірінші апрельдән 30 апрельгә кадәр Татарстан территориясендә язгы чорда юл катламы нигезенең начараюы һәм юлларның ныклыгы кимүгә бәйле рәвештә авыр йөкле транспорт чаралары хәрәкәтенә шикертләшәк. Республика автомобиль юллары өчен рөхсәт ителгән йөк күләме 6 тонна. Хәрәкәтне вакытлыча чикләү пассажир автобусларына, азык-төлек продуктларын, хайваннарны, дару препаратларын, орлык фондын, ашламаларны йөртүгә, ягулык ташуга, табигый бәла казалар һәм башка гадәттән тыш хәлләр нәтиҗәләрен бетерү өчен кирәкле йөкләрне йөртүгә кагылмый. Чикләүләр вакытында махсус рөхсәтсез хәрәкәт иткән өчен транспорт хуҗасы өчен транспорт тоткарлануы һәм 400 мең сум күләмендә штрафка кадәр җаваплылык каралган. Әлмәт районы территориясендә дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре исерек хәлдә машина йөртүчеләрне билгеләүне дәвам итә. Агымдагы елда исерек хәлдә 85 машина йөртүче ачыкланган. Закон нигезендә исерек хәлдә транспорт чарасы белән идара иткән өчен шофер идара итү хукукыннан ел ярымнан 2 ел ярымга кадәр мәхрүм ителә. Һәм шул ук вакытта 30 мең сум күләмендә штраф түли. Әгәр шофер исерткеч эчемлек кулланып кабат рульга утырса, аңа карата җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителәчәк. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларны юл хәрәкәте кагыйдәләрен тупас бузучылар турында мәгълүмат бирергә сорый. Моның өчен шикле машинаның төсен, маркасын, номерын, шулай ук аның хәрәкәт итү юнәлешен әйтергә кирәк. Әгәр дә сез исерек кешене хәрәкәт итәргә ниятләгәнен күрсәгез, ЮХИДигә 43 96 25 яки 02 телефонына шалтыратып, шулай ук Әлмәт дәүләт автоинспекциясе телеграм каналына язып хәбәр итә аласыз. Азнакайда умартачылар катнашында семинар киңәшмә узды. Анда агымдагы ел мәсьәләләре хакында сөйләшү алып барылды. Очрашуда Азнакай район советы аппараты җитәкчесе Айдар Хлеуллин, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Рамил Исламов, авыл хуҗалыгы, урман хуҗалыгы, ветеринария белгечләре катнашты. Тулырак Эльмира Шәрифуллинда. Семинар умартачылыкны заманча шартларда алып бару перспективалары исеме астында узды. Катнашучылар алдында район совет аппараты җитәкчесе Айдар Хлеуллин чыгыш ясап, умартачыларга уңышлы еллар теләде. Азнакай районы республикада иң күп умарта тотучы районнарның берсе. Биредә барлыгы 7857 баш умарта исәпләнә. Узган елда инде без 810 тонна товарлы бал җитештердек. Район буенча инде 8000гә якын умарта баш исәпләнә. Бу умарталар безнең 426 хуҗалыкта урнашкан. Барлык умарталарда шәхси хуҗалыкларда инде, хуҗалык башка нидә юк. Иң күп умарта тотучылар безнең ТМТ, Карамалы, Шимадыр, Актөбе бистәсендә урнашкан. Очрашу барышында районның алдынгы актив умартачыларын бүләкләү булды. Алга таба очрашу җанлы әңгәмә форматында узды. Чарада катнашучылар үзләрен борчыган сорауларга җаваплар алдылар. Шундый мөһим мәсьәләләрнең берсе 100 авыруга дәва булган бал продукциясеннән табыш кертү. Ярминкәләрдә үзләренең бөтен төр продукциялары, анда бал да бар, прополиста, огневка, бөтен чиргә дәва диләр бит инде. 100 чиргә дәва диләр баллар. Шуң алай сатып киләләр, Аллага шөкер, но инде шулай узган ел без 200 баштан артык умарта һәм бал корты пакетлары саттык. Семинарда шулай ук умартачылыкка зыян сала торган авырулар хакында да сөйләштеләр. Умартачылык өчен ел әле башлана гына. Традицион рәвештә уздырыла торган бүгенге киңәшмәдә дә иң мөһим мәсьәләләр хакында сөйләшү алып барылды. Эльмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Татнефть кадрлар әзірлеу үзегінде біріншіл профсоюз ұйышмалар рейслері һәм мәгълүмати ішіні күзетуші хезмәткәрләр мақсат һәм қимәтләрне җәмәгать киңлекләренә кертү усулларына өйрәнделәр. Узган елны фокус төркемнәр форматындагы өйрәнүләр барышында профсоюз эшчәнлеге турында белемнең кыйммәтлеген профсоюз әгъзаларының үзләреннән диагностикалау узды. Декабрьдә исә профсоюз оешмасының активистлары стратегик сессия барышында профсоюз кыйммәтләрен булдырып, төп максатны билгеләделәр. Өйрәнүләрне безнең төшерү төркемендә күзәтеп барды. Обучение у нас как раз на понимание разработанных миссий и ценностей, а также как эти миссии и ценности доносить до каждого члена профсоюза. Своих первичных профсоюзных организаций. Хезмәт кешеләрен берләштереп, уртак максатларга ирешү өчен һәркемнең иминлеген кайгырту. Татнефть профсоюзына шундый бурычлар куелган. Әлеге биремне ныгыту максатыннан биредә практик укулар бара. Профсоюзның һәр әгъзасына мәгънә җиткерү өчен беренче чиратта беренчел оешмаларның рәисләре үзләре кыйммәтләрен нәрсәгә юнәлтелгәнен ачык аңларга тиеш. Шунлыктан бу үз эшеңне алга таба төзү кагыйдәләрен булдыра дип ассызыклады Татнефть профсоюз рәисе Рифдар Хамадияров. Очрашуда катнашучылар максат образын рәсемдә күрсәтеп, карарлар кабул итү өчен профсоюз оешмасының кыйммәтләрен практикада куллану буенча гамәли мисаллар китерделәр. В жизни бывают разные ситуации, болезнь, пожары, какие-то просто сложные ситуации. И все люди у нас всегда обращаются за помощью в профсоюзы. Профсоюз по мере возможности он тоже помогает, но мы здесь так схематично уж направили работодатель и профсоюз, то есть помощь совместно идет. Одна из первых организаций Татнефть профсоюз бу эшкә масса күләм дәрәҗәдә тотынган илдәге беренче профсоюз оешмаларының берсе. Шуңа күрә без үтелмәгән юлдан барабыз. Һәр укыту алдыннан яңа формалар уйлап чыгарга туры килә. Бүген без мөгаен беренче тапкыр мондый зур аудиториягә миссиянең нәрсә икәнен, аның ничек эшләвен һәм компаниянең түгел, ә профсоюз оешмасының кыйммәтләрен ничек кулланырга икәнен аңлатырга тырышачакбыз. не компания, а профсоюзная организация. Катнашучылар иҗат процессында актив катнашып, тормышка ашыру өчен күп кызыклы идеяләр тәкъдим иттеләр. И ценности, и видение, да, этой миссии. Мы их понимали как-то. Куелган максатларның кыйммәтләрен без ниндидер абстракт рәвештә аңлый идек, ә хәзер үзебез өчен формалаштырып, конкрет образлар белән аңлауны ачык итеп, күз алдына китерү мөмкинлеге бар. Шулай итеп, гади хезмәткәр миңа профсоюз нигә кирәк дип килеп сорау бирсә, аңлатып җиткерү мөмкин. Да, для чего мне сейчас профсоюз? Биремнең чираттагысында профсоюз әгъзалыгын мотивацияләү өчен бүлекчәлегендәге хезмәткәрләр арасында профсоюзның Татнефть миссиясен һәм кыйммәтләрен алга үтәрүгә юнәлдерелгән гамәлләр һәм чаралар буенча мисаллар китерелде. Әлеге идеяләрне тиз арада булдыру планда тора. Ләйсән Галиева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт ата-аналар арасында бердәм дәүләт имтихан тапшыру көне бөтен Россия акциясына кушылды. Акциядә катнашучылар теркәлүдән һәм имтихан алды тикшерүеннән алып, җавап бланкларын тутыруга һәм тапшыруга кадәр барлык имтихан процедуралары аша үтте. Рус теле һәм математикадан бердәм дәүләт имтиханын тапшыру аттестат алу өчен мәҗбүри шарт. 8нче ел инде илебездә әти-әниләр алда балаларын көтә торган имтиханны үзләре тапшырып карап, гамәлдә әлеге процедура белән таныша ала. Телефон сәгатьләрне калдырып, имтихан тапшыручылар металл рамка аша уза. Соңгысы кайыш киемдәге сәдәфләрне дә сизеп тиешле сигнал бирә. Димәк, бердәм дәүләт имтиханы тапшыру аудиторияләренә электроисәпләү техникаларын алып кирип булмый. Экзамен по истории. Усеченный вариант, мы будем писать только 1 час. Тарих буенча имтихан кыскартылган вариантта. Без бер генә сәгать язачакбыз. Бердәм дәүләт имтиханын тапшырып карауда катнашып, әти-әниләр имтиханның барлык этапларын үтә һәм үзләрен балалары урынында тоеп карый. Бу процедураның куркыныч түгел икән балаларына да аңлатырлар. Беренче стрессны төшерүне күз алдында тотып, укучыларга да сынау имтиханнарын таныш булмаган имтихан тапшыру пунктларында уздырабыз. Снять вот этот вот стресс первичный, когда все незнакомое страшное. Имтиханнан чыгучылар берничә дистә ел элек мәктәп бетердем, бердәм дәүләт имтиханын тапшырмаган идем дисә дә, биремнәрне үти алуларына һәм яхшы нәтиҗә килүенә ышана. Шул ук вакытта әлеге чарада нәтиҗә түгел, балаларны яз азагы җәй башында көтә торган сынауларны үзләрендә тою мөһимлеген ассызыклый. Я первый раз пришла на такое мероприятие. Все достаточно так серьезно. Мин беренче тапкыр мондый чарага килдем. Барысы да шактый җитди. Без металл рамка аша ачык паспорт белән уздык. Аудиториягә безне озаттылар. Инструктаж
тапшырыш уздык. Монда имтиханның ничек узуын, бланкларны ничек тутырырга икәнен җентекләп аңлаттылар. Биремле бланкларны безнең алда ачтылар. Происходит сегодня и сейчас, то есть ничего не распечатывается заранее, как мы это смогли наблюдать. Бердәм дәүләт имтихан тапшыручылар арасында Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов та. Ул тарих буенча имтиханда булган сорау биремнәрне кызыклы дип саный. На самом деле задания непростые, но в принципе... Чынлыкта биремнәр гади түгел. Миңа калса, укуга җаваплы караган очракта тапшырып була. 20 ел элек чыгарылыш имтихан тапшырган кеше буларак, бердәм дәүләт имтиханын яхшы тапшыру өчен кайбер әйберләрне кабатларга кирәк. Подучить, чтобы нормально сдать этот экзамен. Бу чара әти-әниләр һәм балалар өчен махсус оештырылган. Акция чыгарылыш сыйныф укучыларына һәм аларның ата-аналарына бердәм дәүләт имтиханына әзерлек белән бәйле артык психологик киеренкелекне киметергә, җәмәгатьчелекне имтихан процедурасы белән яхшырак таныштырырга ярдәм итәргә тиеш. Лина Хәсәншина, Наталья Зенина, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә тәрбияләнүчеләр арасында Татар малайы, Татар кызчыгы 2024 муниципаль конкурсы старт алды. Мондый чара районда инде 4-нче тапкыр үткәрелә. Аның ачылу тантанасын безнең коллегаларыбыз да күреп кайтты. Бүген сезгә сәлам юллыйбыз. Сәлам сезгә безнең бакчадан. Сәлам сезгә нәни дуслардан. Сәлам сезгә тәрбияче апалардан. Муниципаль бәйгене оештыручылар Ак Калфак иҗат оешмасы һәм район мәгариф идарәсе. Катнашучылар 6-7 яшьлек малайлар һәм кызлар. Барысы да милли киемнәрдән җитди әзерлек белән килгәннәр. Тантананы ачып район башлыгы урынбасары Роза Галиева катнашучыларга, балаларны әзерләгән тәрбиячеләргә, әти-әниләргә, чараны оештыручыларга рәхмәтен белдерде. Үзебезнең шушы матур җегетләребез белән һәм матур шибәр кызларыбыз белән гашыйк булырга дип, аларның чыгышларын рәхәтләнеп карап, кәйфләребезне күтәреп, аларның татар телен белүенә, яхшы белүенә шатланыр өчен җыелдык. Әлеге бәйге телгә ихтирам булдыру, балаларны иманлы итеп тәрбияләү, гаиләләрдә халкыбызның асыл сыйфатларын күрсәтү максатыннан үткәрелә. Балаларга татар теленә мәхәббәтне шушы җырлар аша, биюләр аша тәрбиялибез. Бу бәйгедә ел саен катнашырга тырышабыз. Ел саен балаларыбыз җиңеле урыннар яулый. Аллага шөкер, быелны да инде сынатмаспыз дип уйлыйбыз. Резида Шәрифуллина 18-нче Улыбка балалар бакчасында татар теле тәрбиячесе. Бүгенге бәйгедә чыгыш ясаучы игезәкләр Ралина белән Азаматның әниләре дә. Кичкенәдән үк телләрен татар теле белән, үзебезнең туган тел белән ачтык. Һәм инде шигырьләрне, әкиятләрне туган телебездә сөйләргә тырышабыз. Төрле бәйгеләрдә, мәсәлән, татар сүзе, Шаян ТВ каналында кунакта булдык. Мин Ралина булам. Мин Азамат. Игез булып тудык дөньяга. Сезгә бүген барлап чыгышыбыз җиткерергә булдык шуңа да. Бәйге 3 этапта уза. Малайлар һәм кызлар 3 төрле бирем үти. Беренчесендә үзләре белән таныштыралар. Безнең гаиләнең гадәтләре дә бар. Без барыбыз бергә җыелып, милли бәйрәм сабатларыбызны бергә уздырабыз. Икенче бирем иҗади чыгыш, өченчесе халкыбызның милли традицияларын, гореф-гадәтләрен күрсәтү. Бәйгенең бүгенге беренче турында 10 бала, 3 малай һәм 7 кыз чыгыш ясадылар. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда Йолдызчыклар балалар иҗаты гала концерты узды. Районның мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә тәрбияләнүчеләр үзләренең артистлык сәләтен ачып, шәхси осталыкларын күрсәтә алды. Нәни артистлар белән Лина Хәсәншина аралашты. Төрле төстәге костюмнар, матур музыка, оригинал биюләр, кызыклы миниатюралар. Сабыйларның звездочки Йолдызчыклар бәйгесе гала концертын шулай тасвирлап була. Сегодня у нас замечательный день.
Сегодня у нас... Бүген безнең бик күркәм көн, бәйрәм бүген, кояшлы көн, чөнки безнең арада сабыйлар, безнең тәрбияләнүчеләр, балаларыбыз бар. Аларның елмаюы да кояш нуры кебек. Сегодня вместе с нами. Ирина Александровна балаларны шундый бәйгеләрдә катнаштырырга вакыт табып ярдәм иткәннәре өчен әти-әниләренә рәхмәтен белдерде. Ешрак сабыйларны кочаклап үбәргә һәм горурлану сүзләрен әйтергә киңәш итте. Әти-әниләрнең әлеге сүзләре балаларның тоны белү активлыгына ярдәм итәчәк. Аларның иҗади сәләтләрен, мөмкинлекләрен үстерәчәк, дип аңлатты Мәгариф идарәсе начальнигы. Оештыручылар сүзләренчә, шәһәрнең һәм районның мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә тәрбияләнүчеләр әлеге бәйгедә һәрвакыт теләп катнаша. Быел исә бәйгедә 200-дән артык бала катнашкан. Тамашачыларга инде 14 иң композиция тәкъдим ителде. Без 22-нче балалар бакчасыннан 2 номинациядә катнаштык. Беренче, икенче урыннар алдык. Бу балаларның теләге безнең тырышлык нәтиҗәсе. Билгеле булганча, артист өчен иң зур бүләк рәхмәтле тамашачылар. Балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә узган чараны карарга килүчеләрнең көчле алкышлары мәктәпкәчә яшьтәге балаларны тагын да активрак булырга һәм үз сәләтләрен үстерергә рухландыргандыр мөгаен. Мне очень нравится выступать, но чуть-чуть волнительно, если честно. Чыгыш ясау миңа бик ошый, бераз дулкынландыргыч. Біз бик яхшы әзерләндек һәм чыгыш ясадык. Хорошо, и выступили на 100 крутые проценты. Нам очень понравились эти костюмы, их долго готовили. Безгә бу костюмнар сәхнәдә безне матурлап бизәндерүләре ошады. Очень красивые помпоны у нас. Бакча балалары, ата-аналар һәм педагоглар Йолдызчык бәйгесе озак вакыт күңелдә якты хисләр һәм бәйрәм турында истәлекләр калдырыр ди. Очень сильно волновался, когда мы уходили, прям думал, кто-то нас подведет, неправильно станет куда-то. Мы выступили хорошо, и я переживала то, что кто-то из нас все испортит, но оказалось то, что все молодцы. Әлмәтнең яшь артистлары бәйрәме район мәгариф идарәсе тарафыннан мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренең профсоюз оешмалары советы белән берлектә оештырыла. Лина Хәсәншина, Диана Юдина, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шбикәләренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать 2:07-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.